Хәрбиләр өчен маскировкалау шелтәре үрүчеләр хәзер яңа һәм иркен урында эшләячәк. Моңа кадәр алар Зәйнең Казан урамында булды. Изге күңелле шәһәрдәшләребез ярдәме белән тиз арада яңа шәһәр микрорайонында бүлмә табыла. Хәзер биредә берничә агач кырылма урнаштырып, бер юлы берничә шелтәр әзерләргә мөмкин. Один момент поняли, что мы не помещаемся, что у нас пошли гуманитарки, и люди стали приносить посылки, и очень много помощи просто таких, как вкусняшки, газовые баллоны, все про все. Выставляем, очень много одеял приносят люди, мешков у нас штук 50, наверное, стало. Стали просто невозможно ходить, очень тяжело, и начали задумываться о том, чтобы нам помещение побольше нужно. Волонтерлар төркемендә төрле яшьтәге төрле һөнәрияләре җыелган. Булышырга килүчеләрнең саны көннән-көн арта. Һәрберсе мөмкин булганча ярдәм итәргә тырыша. Берәүләр тасма рәвешендә кисә, икенчеләре үреп бара. Иртәдән төнгә кадәр биредәге хатын-кызлар җиңү өчен тырыша. Биредә шулай гуманитар ярдәм җыю урыны да булып тора. Мәрхәмәтле кешеләр хәрбиләр өчен кирәк-яраклар китерә. Шелтәр үрүдә теләге булган һәр кеше кушыла ала. Моның өчен Ефимов урамында урнашкан Аркадий бинасына килергә кирәк.